Татар халык җыры Әллүкине зур концертлар залына җыелган 1000-гә якын кеше тында алмый тыңлый. Төрле милләт, халыкларның гореф-гадәтләре, традицияләре багланышын үзәккә куйган ЮНЕСКО форумы ачылышы бу. Ул мәдәни һәм табигый һәйкәлләрне саклау конвенциясына ярты гасыр тулу уңаеннан Казанда үткәрелә. Катнашучыларны Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Мы благодарны президенту России Владимиру Владимировичу Путину, правительству страны, Комиссии Российской Федерации по делам ЮНЕСКО за выбор Татарстана на место проведения такого крупного мероприятия и поддержку его организации. Для нас это большая честь и ответственность. Ценности, которые представляет ЮНЕСКО, невероятно важны для человечества. Диалог культур и цивилизации, построение мира посредством международного сотрудничества в области образования, науки и культуры, приоритет духовного над материалом. Все это требует постоянного осмысления и приумножения. Әлеге форумны оештыручылар Татарстан хөкүмәте белән Россиянең тышкы эшләр министрлыгы. Сергей Лавровның сәламләү сүзләрен урынбасары Сергей Вершинин укыды. Сердечно приветствую организаторов и участников международного форума. Бу форум төрле милләт вәкилләре дус, тату яшәгән тарихи урын кунакчыл Татарстанда уза. Конвенциянең юбилее күркәм дата гына түгел, ә кайбер проблемалы мәсьәләләрне хәл итү урынында. Россиядәге 31 корылма ЮНЕСКО исемлегендә тора. Шуларның 20-се мәдәни, 11-е табигый һәйкәлләр. Татарстанда шуларның 3-се урнашкан. Аларга хәзер КФУның Энгельгард исемендәге астрономия обсерваториясе дә өстәлергә мөмкин. Ул өр-яңа номинацияның алдан төзелә торган исемлегенә кергән инде. В 2021-2022 годах 2021 һәм 2022 елларда ЮНЕСКО бөтен дөнья һәйкәлләренең яңа номинациясенең алдан төзелә торган исемлегенә 4 корылма кертелде. Алар арасында КФУның астрономия обсерваториясе бар. Хәзер комиссияләр аңа бәя бирә. Татарстандагы 3 корылманың ЮНЕСКО исемлегенә кертелүгә Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиевның өлеше бәяләп бетергесез. Моны үз чиратында Рөстәм Миңнеханов та ассызыклады. Республикада оешкан Яңарыш фонды ярдәме белән 60лап табигый мәдәни һәйкәл тургызыла. Хәзер бу корылмалар бөтен дөньядан туристларны җәлеп итүче урыннар. Минтимер Шәймиевны зал алкышлап каршылады. Татарстан всегда открыт к сотрудничеству по реализации комиссии по охране всемирного природного и культурного наследия. Желаем успехов всем нам на этом благородном пути. А об этом благородном пути пройдут годы, еще мы с вами вспомним и на весь мир заявим, когда было запрещено празднование данного пятидесятилетия, нашлись очень много недоброжелателей. И вот мы тогда скажем, несмотря на все, в Татарстане, значит, эта сессия прошла, этот праздник прошел. Огромное вам спасибо от всей души и добра. Бөтен дөньяда мәдәни һәм тарихи мирасны саклау конвенциясе 1972 елда Берләшкән Милләтләр оешмасының съездында кабул ителә. Аның төп максаты бу төр һәйкәлләрне барлау һәм саклау була. Әгәр 50 ел элек конвенцияны 21 дәүләт хупласа, хәзер ЮНЕСКО 194 дәүләтне берләштерә. Быел Казанда ЮНЕСКОның 45-нче сессиясе узарга тиеш иде. Дөньядагы халыкара вазгыять аркасында ул башка илгә күчерелде. Шул чакта юбилей уңаеннан шушы форумны узырга булдык ди Григорий Орджоникидзе. Конференция, посвященная Казанның төрле урыннарында төрле темаларга чаралар узачак. 6-7 декабрьдә бөтен дөнья мирасы объектлары белән идарә итүчеләр, яшь белгечләр конференциясе, дини мирас тематикасы, Бөек Ефәк юлы һәм Сириядәге Пальмираны тургызу проектлары буенча сөйләшүләр көтелә. Бүгенге пленар утырышта 50 ил вәкиле, меңләп делегат катнаша. Без монда мәдәниятебезне сакларга омтылабыз, чөнки мәдәният ул безнең халыкларны һәм дөньяны берләштерә. Монда корылмаларны ЮНЕСКО исемлегенә кертергә, мәгариф һәм фәнгә кагылышлы мәсьәләләрне хәл итәргә була. Бүгенге очрашуның бик зур әһәмияте Россия дәүләтенең Россия Федерациясына да бәйле. Ул тулаем омтылыш булган мәдәни һәйкәлләрне саклау, аларны торгызу һәм халыкка җиткерү юлларын эзләү ул бик мөһим сораулар бүгенге көндә. Конференциядан тыш бу атнада кунакларга Татарстанның бай тарихын һәм традиция йолаларын да күрсәтәчәкләр. Фәрүзә Мәҗитова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.